Менә мин гомер әйтә хәзер. Мин гомерем бары хаҗга килергә әзерләнеп яшәгән идем. Акчам булмады, килә алмадым. Хәзер балаларым вафат булды. Алып китергә кешем булмады. Безнең хәзрәтләр мине ышандырып, апа әйтә, үзебез балык алып кайтабыз, кайгырма. Улларың шикелле син безнең яныбызда якын кеше булырсың, диделәр. Сезгә ышанып килдем. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Ике дөнья яшлыгы изгелеге бирсен. Гомер бары бәхетле булып гомер итегез. Аллаһ Тәгалә күлле бәла вә казалардан саклап, гаилә бәхете бирсен. Амин. Рәхмәт итә, Гаилә бәхете бирсен.